Önге қарлы қыштың құяшлы күндәрінің бірігінде біздің үшін дүниялағы ең яқын кішібіз, құрметлі әсәйібіз, қарсәйібіз, үләсәйібіз, Уәлитова Нәсиме Шәкирян қыдын туған күні 72 яшы толуы менән бар йөрәктән қайнар құтлайбыз. Біздің қадірлібіз Үгәрсен районының Үрге Мүрсәләй ауылында 1947 елдің 22 декабрында 6 балалы Искужындар ғаиләһендә беренче бала булып дөньяга аваз һала. 1966 елның март айында Түбәнге Хат авылына килен булып төшә. Тормыш иптәше, атайыбыз, картайыбыз Галим Фазыл улы менән 50 ел бергә тигез гомер итеп, 5 балага, 3 малай һәм 2 кызга гомер бүләк иттеләр. Ошо авылда почтала эшләп, хаклы ялга сыкты әсәйебез. Әлеге көндә 7 ейән-ейәнсәрдәренә куанып гомер итә. Кызганыска каршы авыр кайгыларга һалып, 2016 елның май айында атайыбыз, июнь айында кустыбыз мәрхүм булдылар. Авыр тупрактары еңел булһын. Әсәкәйебез, нинди һүзләр язһак та аз булыр төсле, йөрәктәге һөйү, ярату, назларны yetkерә алмаспыз кебек. Бөтә кылган изгелекләрең, безгә биргән тәрбияң, һөюең, йокыһыз төндәрең, һәр бер нурлы көндәребез, безгә арнап укыган дугаларың, безнең өчен изгеләнүең өчен мең рәхмәт. Йөрәгебезгә ян өреп, якты дөньяга безне бар итеп, атайыбыз менән тәрбияләп үстергәнегез өчен рәхмәт. Әсәй, һин безгә бүлгән вакытты, кылган изгелекләреңне бәлки кире кайтарып бирә алмайбыздыр. Барыһы өчен дә гафу ит. Кадерлебез, без һиннән көч һәм илһам алабыз. Бар мәшәкатьләрне ситкә куеп, ешрак һинең янга кайтырга ашыгабыз. Һин безне һәр вакыт нурлы йөзең, телде йоторлык ризыктарың менән каршы алаһың. Йөрәгең тулы назыңды безгә өләшәһең. Йылы шәлдәрең, оек бөяләйләрең, ел һайын баксаңда үскән хуш есле сәскәләрең, емеш еләктәрең һәр кемдең күз явын ала. Тормышыбыз маягы булып, тагы озак елдар безне куандырып яшәүеңне теләйбез. Һаулыктан Ходай һине айырмаһын. Бәхетле картлык һиңә, изгеләрдән изге, кадерле кешебез. Üzülüp яратабыз һине, әсәй. Һинең күңелеңдең ие сиге юк. Онда барлык тугандарга ла урын җитерлек. Шуңа күрә лә бүген һин безнең барыбыз өчен дә, балаларыңа ла, барлык тугандарыңа ла, кусты һеңлеләреңә лә, килен кияүләреңә лә бер маяк булып тораһың. Һинең асык ишегең бер вакытта ла ябылмай. Һинең алтын кулдарыңдан һәр вакытта ла һәр беребезгә өлеш сыгып тора. Аллага шөкер. Бүген бары өчен дә һиңә олы рәхмәт һүзебезне yetkерәбез. Озын гомер, какшамас һаулык, иман байлыгын, күзләреңнең нурын һүнмәвен, шат елмайган йөзеңнең кайгы саткылары күрмәвен теләйбез. Тугандарың, балаларың, ейән-ейәнсәрдәреңнең кадер хөрмәтен күреп, озын-озак яшәргә язһын. Кояш йылыһына йыелгандай, һыйынабыз әсәй яныңа, тормыш ямен, матурлыгын тоеп, яшә әсәй, яшә тагында. Алда булһын бөтә шатлыктарың, артта калһын кайгы хәсрәтең, Ходай һиңә озын гомер бирһен. Яшә күреп дөнья рәхәтен. Иң изге теләктәр менән улдарың Радик, Фәһим, килендәрең Гөлнәзирә, Элиза, кызларың Рәзилә, Тәнзилә, кияүең Таһир, ейәнең Айрат, киленең Лиза, ейәнсәрең Илмира, кияүең Зөлфәт, бүләсәрең Илзирә, ейәнең Илвир, киленең Динә, бүләң Рамазан, ейәндәрең Венер, Айнур, Рәйел, Әлфинә. Хөрмәтле Нәсимә Шәкирян кызы,
Туган күнегез менән тәбрик итеп, якындарыгыз хайлаган ер бүләкте юллайбыз. Рәхим итеп тыңлагыз. Зәңгәр күлмәгеңдә көягәдә, зәңгәр күлгә көндә киләһең, күңелеңдә ниндәй уттар яна, уйдарыңда Күңелеңдә ниндәй уттар яна, уйларыңда килә Зәңгәр күлмәгеңдә көягәдә, яшел болындарга киләһең, болын сәскәләрен йыя, көнде былай Bolun seskeler'in yıya, kimde şolay üzülüp Zəngər kulmağınedin alı zəngərin, yildərə alır yilgə ilmədir, yaştay hüydən yerdər yatı qaqalar, yer hüyhədir Hüyemagın Yaşlay hüygen yerder Yatı qaqala Yer hüymagın Üzülüp hüyemagın Yaşlay hüygen